Әкиятте һәр кем ярата. Байруса балалар уны кескене яшьтән әсәйдәреннән тыңлап үсә. Халык ижадының бер төре булган әкияттәр кескәйдә яхшыны ямандан, акты каранан, изгелекте явызлыктан аерга өйрәтә. Конкурстың муниципаль этабында 2 яшьтән алып 7 яшькә тиклем кызлар малайлар әкият һөйләп ярышты. Һаумы әкият конкурсын оештырабыз бүгенге көндә. Бұл әкият конкурсы елда безнең кабатланып килә. Һәм балаларның шундай һәләтле икәне, тилмәр үстерүләре күңелгә нык ята инде. Һәм без елда уны үстерергә тиешбез. Һәм таланттарды күрергә тиешбез. Әлеге вакытта менә 2 этапка бүленгән. 2 яшьтән 4 яшькә тиклем һәм 5 яшьтән 7 яшькә тиклем балалар үзләренең һәләтләрен күрсәтәчәкләр. Балалар баксалары тәрбияселәренең балалар менән интекле эшләүләре, уларга кызыклы әкияттәр һөйләргә өйрәтүләре мактауга лаек. Бер яктан кескәйдәрнең телмәре үсеше, икенче яктан улары үзләрен сәхнәдә тотырга өйрәнә. Сараны оештыручылар уның максатын тауган илде хаклау, үсеп килгән яшь буынга халык ижадын, халкыбызның гореф-гадәтләрен, юлларын өйрәтү дип исбатлай. Конкурста бөтәһе 28 бала әкият һөйләнә. Гран-прины Мәдинә Исәнгилдина яулана. Фәрваз Рафиков, Евдокия Титаренко, Руслан Камышков, Любовь Карпова, яңлыктар.